Xalq мәхәббәте номинациясе. Зәйнәп Фәрхетдинова, Зәңгәр кыңгыраулар. Нәфкать Нигъматуллин, Тип йөрәгем. Хәмдүнә Тимергалиева, Галигә барам әле. Мин әлеге исемне әйтергә шиксез шатмын һәм бәхетлемен диясем килә, чөнки беренчедән әлеге җырчы әнинең яраткан җырчысы, әни дә минем биредә һәм әлеге номинациядә җиңүенә ул да шатланып утырадыр. Гомумән, миңа калса, әлеге җырчы бик күп меңләгән әниләрнең яраткан җырчысы һәм аның башкарган җыры да аларның яшьлек җыры. Зәйнәп Фәрхетдинова. Ойваздан рөхсәт бар. Сез миннән сүз көтәсезме? Шулаймы? Рәхмәт. Рәхмәт, хөрмәтле тамашачылар. Шуны гына әйтәсем килә мин, авыл кызы. Кайда гына яшәсәм дә, Казанда, шуның кадәр узык яшәсәм дә бар, мин авыл кызы булып калам. Авылымны яратам, туган җиремне яратам, Казанны яратам һәм әлбәттә шушы музыкаль дөньяда булган һәрбер яңалыкны көтеп алам, яратам һәм киләчәктә дә уңышлар теләп калам. Менә бүгенге кебек Team TV бәйрәме кебек бәйрәмнәр булсыннар. Һәм безнең халкыбыз тагын да матур итеп яшәсен. Рәхмәт. Инде эстрадабызда уйлап торганнар дигәннән, Аллага шөкер, эстрадабызда җитәрлек менә. Бик күп җырчыларны яраталар. Дибетик. Халык өчен яратам дигәннәре дә, үлеп яратам дигәннәре дә, инде гомерлеккә яратам дигәннәре дә бар. Һәм инде соңгыларның берсе халкыбызның сандугачы, Татарстанның халык артисты Зәйнәп Фәрхетдинова. Кырда йөргән чакта кыңгырауды бүләк иткәннәре истәге. Шуннан бирле сине сагынганда кыңгыраулар шыңа ишетәме. Җирдә күктә ая барсам шунда bütün hıyallarım şınığa aşa, zəngər kıngıravlar şınılasa. Bütün hıyallarım şınığa aşa, zəngər kıngıravlar şınılasa. Sin büyük yaşı gözüden gitgeç, şыңылаған күкіні ишітті. Көңілімні дәшкен көкім бәзі, мені қаңғырау кебек хиситті. Жерде көкте қая барсаң шунда, bütün hıyallarım şınığa aşa, zəngər kıngıravlar şınılasa. Bütün hıyallarım şınığa aşa, zəngər kıngıravlar şınılasa.
Kırda irgen şokta kırıldı Büle gitkenleri istegi Şundan birle seni sağınğanda Kıraular şınım işitemin Jirde küpte vayya barsam şunda Uyam senin bilen ışıraşa Bütün yallarım şınığa aşar Zenger kıngıravlar şınlasa Bütün yallarım şınığa aşar Zenger kıngıravlar şınlasa Bütün yallarım şınığa aşar Zenger kıngıravlar şınlasa Zenger kıngıravlar Көңілләрігізді har vaqt шыңлап тұрсын Көңілләрігіз бұйықмасын Көңілләрігіз чиста саф болсын Эстрадабызның yüzük qaşı Zeynep Fərxəddinova. Xalq məhəbbəti, millətimizin məngə sürülməz sandıqaşı Zeynep Fərxəddinova. Әлгі alqışlar. Barısı da sizге Zeynep xanım.